Сәлам дуслар, эфирда biz барыбызда көтеп алган, түземсезлек белән көтеп алган лаеклы хит тапшыруы. Һәм мин аның алып баручысы Илмир Ямалов. Бүгенге чыгарылышта сезне иң текә, иң кайнар шоу-бизнес яңалыклары, ВКга күзәтү сәхифәсе һәм кунакларыбыз белән кызыклы әңгәмәләр көтә. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Хит парадта Алина Әхмәтшинның әйе шулай шул җыры катнаша. Шул нисбәттән без Алинаның үзен чакырырга булдык. Алина, сәлам. Сәлам Майдан каналын караучыларыбызга һәм дә инде Илмир сиңа сәлам. Рәхмәт килүеңә. Без бүген синең клипың турында сөйләшәбез килә. Беләсеңме, менә әлеге клипны караганда иң беренче сорау туа, бу кайсы яклар шулкадәр матур табигатьле. Әйеме? Син беләсеңме соң, ул безнең Тукай районындагы Бөрдә авылында төште, минем әниемнең туган авылы. Менә бит бу минем күрше авыл икән. Муса Вайнакы менә бит. Нинди тарих ачыла, үзебезнең яклар. Син димәк Тукай районы кызы. Шулай дип әйтик, шушы районнардан Чаллыда тудым инде мин, әмма вот әниемнең туган авылы ул менә. Әйе, без сине шәһәр кызы дип беләбез, ә үзең авылга димәк тартымлык бармы? Бар, яратам, мин зур хыялым бар. Үскәч дип әйтергә үстек тә индеме? Кайчанда булса, зур өй белән яшәү хыялым бар менә шулай итеп. Гаилә тормышын. Бәрәңге бакчасы, чүбутаулар. Аларым бик белмим. Әмма ләкин өй карас килә менә. Синең күңел халәтеңне авылга тартуын аңладык. Ә үзең менә шушы клипта катнашканда син анда яшерен батырын түгел, суык һава шартларында бик җиңел чәгенә киенгәнсең. Авыр булдымы клипны төшерү? Авыр булмады ул, безнең шундый беләсеңме, зур бәйрәм кебек килеп чыкты. Чыннан да әйткәндә, бөтен ризыклар өстәлдә торганнар, бөтенесен үзебез пешердек, мичтә пешкән ризыклар. Бәлеш анда бәлештә күренде. Әйе, бәлештә почмакларда, бәлешләрдән да нәрсә генә юк, шундый тәмле булды, рәхәт булды. 2 көн дәвамында төшердек без ул клипны. Гел менә зур бәйрәм булды, бөтен авылдашларыбыз күреп барды, без бит инде атлар белән дә анда чабып, урамда зур бәйрәмнәр ясап, шулай менә бик рәхәт булды. Димәк, суык булмады. Менә мин аны сизмәдем, ул суыклыкны дип әйтик менә. Адреналин белән сизелмәде ул. Димәк, Алина түзем кеше дип истә калдырырга була. Үзең тормышта да шундыймы? Шундай. Клиптагы кебек. Әйе. Клипта катнашучы артистлар димәк шушы Тукай районы якларыннан. Бөтенесе дә минем туганнар, дуслар, әйе, шуннан, бөтенебез дә шул районнан. Ничек шулай бөтенесе? Анда син ничә кешегә якын? Ялгышмасам, мин 40-ка хәтле кеше шутладым. Ничек бер көнгә җыеп бетергә буларны? Безнең гаиләбез бик зур. Үзегезнең? Әйе. Тормышта да димәксез шулай? Әйе. Гел очрашып. Әйе, анда минем каршы беше минем әнием, безне каршы алучы минем әбием, стөл арасында утыручы безнең туган дусларыбыз, минем дәдәйләрем, апаларым, әбиләрем, бабайларым дип әйтик инде менә, бөтенебез туганлар. Миңа калса, клипны караучылар үзләре дә инаныр, сезнең гаиләгез бик ишле икән, шушы гаилә белән киләчәктә дә узак итеп, рәхәтләнеп, тигез матур итеп очрашып яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Уңышлар телибез. Әлеге клип хит парадта безнең катнаша, үзең тәкъдим итәсеңме клипны? Мин Алина Әхмәтшина сезгә әйе шулай шул дигән клипымны тәкъдим итәм. Рәхәтләнеп карагыз. Кызлар да чыкмаганы чыкмый. Кара, Алинаны көтәя басып тора. Хәзер хәлләрен белеп килмәле яма. Исәнме бей, нишләп торасы? Әйбәт кенә улым, Алинаны көтеп тора идем. Алина кайтамы ни? Алина кайта, Алина. Ой, рәхмәт әби, рәхмәт бик зур яма, сау бул. Слушай, давай кызык итәбез. Әйдә теге бала чактагы кебек аны карга әзрәк батыру багабыз, Yılğan günümüzde, yılmayu yüzümüzde, ettiğini oturasız yem birip durumuzda. Rahmet ettiğini diviz tuğan canlı itim bizni üstürgenlerimizge. Eye şulay şul, üstürgenlerimizge. Eye şulay şul, üstürgenlerimizge. Damlarımız, koyğıda sun alğanbız. Her birimiz tuğan için
illerlik tuğanlarımız. Abba singil inne abi birisinden birisi şefşani. Koya koysana da yarray. Şulay. Ey şul şulay şul, koya koysana da yarray. Ey şul şulay şul, koya koysana da yarray. Ey şul şulay şul, koya koysana da yarray. Kuşılışıp gitken bizde tuğanlaşıp bitkenmiz. Jisni şingi kilini kiyip birge ömür üte üte tuğanlaşıp bitkenmiz. Ey şul şulay şul tuğanlaşıp bitkenmiz. Ey şul şulay şul tuğanlaşıp bitkenmiz. Kim hur bulmayık başkalardan bulayık elle kimlerdey. Kur şekere dost iş kure dost düşman aralarında bulayık elle kimlerdey. Ey şul şulay şul bulayık elle kimlerdey. Ey şul şulay şul bulayık elle kimlerdey. Ey şul şulay şul toya benim galoşum. Ey de kızım sırlaşıyık demne bulsun belişim. Bulayık elle kimlerdey. Bulayık elle kimlerdey. Sümbül Билалова суык тидереп, тавышын югалткан. Табиблар аңа җырламаска гына түгел, хәтта сөйләшмәскә дә кушкан. Хәзерге вакытта дәвалану курсы узам, ингаляциялар ясыйм, тиздән концертым көтелә. Аңа кадәр ничек тә тавышымны кайтарырга ди ул. Терелә күрсен бел. Yılmayıp bir külgüne, көңіл gülgüne. Yürekке utlar yakan, ul bir canım singine. Uçraşular kütküne, gel dip aytküne. Motor tırmışның yolun, meni bilen ötküne. Qarşı aldıma, çık sen yollarıma. Küttümü deyip qabal menim kuluma. Qarşı aldıma, çık sen yollarıma. Küttümü deyip qabal menim kuluma. Oylarım senin yonda, yıkısız tanda. Мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы. Татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Күттүмө дип кабыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Күттүмө дип кабыл минем кулыма.
Çık sen yollarıma Kütüm kütüm deyip kağıl Menin koluma Karşı karşı aldıma Çık sen yollarıma Kütüm kütüm deyip kağıl Menin koluma Karşı karşı aldıma Çık sen yollarıma Kütüm kütüm deyip kağıl Menin koluma Yemli Türkümü Akbars hokey komandası oyunları olduğundan Buz arenasında Россия һәм Татарстан гимннары башкарган. Безне республиканың рәсми чараларына һәр даим чакырып торалар. Бүтән илгә гимн башкару безнең өчен зур горурлык. Айның эчендә гимн башкарганда җанатарларның бердәмлеген яраткан командабызның җиңүенә ышаныч тойдык. Ди Yemli Türküm кызлары. Әфәрин кызлар, әфәрин Акбарс.
Сәлам дуслар! Татар шоу бизнесының иң кайнар яңалыклары белән сезне мин Эльвира Шакирова сәламлыйм. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар зур хыялын тормышка ашырган. Гүзәл Уразова кемне сагына? Фирдус Тимаев бәләгә юлыккан. Эстрадада яңа гаиләләр туарга тора. Ә хәзер бу яңалыклар турында тулырак. Танылган алып баручылар иҗади гаилә Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар иң зур хыялын тормышка ашырган. Алар бу көннәрдә хаҗ кылып кайтты. 10 көн дәвамында хаҗ кылдык. Икенче юлы бирегә ирем, балаларым, әти-әниләрем, туганнарым белән килергә, хаҗ сәфәрен үземә түләргә насыйп булсын ди Рамиля. Изге ниятләрегез тормышка ашсын. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов 1 айлык гастрольләрдән кайткан. 1 ай күрешмәгән идек. Кызым үсеп беткән. Сагынышканбыз кызым белән дип кычаклый Гүзәл төпчеген. Бу видеоны карагач күңелләр тула, күзгә яшьләр килә. Дөньядагы иң көчле, иң матур мәхәббәт ана белән бала мәхәббәте. Фирдус Тимаев Мәскәүгә барганда юлда куркыныч хәлгә юлыккан. Бер йөк машинасы икенче бер машинаны узам дип беренче полосага чыгып, Фирдусның машинасын ләктергән. Шөкер үзләренә зыян килмәгән. Бар да яхшы. Юлларда исән-сау йөрегез, игътибарлы булыгыз ди Фирдус. Эстрада дөньясындагы иң грандиоз 2 яңалыкны ишеткәнсездер. Шулай да әйтми калу мөмкин түгел. Тиздән эстрадада тагын 2 җырлы гаилә барлыкка киләчәк. Беренчесе Ришат Төхвәтуллин белән Алия Крачурина, икенчесе Винарис Илигит белән Лилия Хамитова. Ышанмыйм диючеләргә әйтәм, бу пиар өчен уйлап чыгарылган яңалык түгел. Ришат белән Алияны да, Винарис белән Лилияны да котлыйбыз, бәхетле булсыннар. Дуслар, әгәр эстрада дөньясындагы вакыйгалардан хәбәрдар булырга теләсәгез, Мәйдан каналында шоу-бизнес яңалыкларын карагыз. Иң кайнар, иң текә яңалыклар бездә. Ә мин Эльвира Шакирова сезнең белән киләсе атнага кадәр саубулашам. Лаеклы хитта күрешербез. Альберт Вәлиуллинның иҗатын яратучыларның күп өлешен хатын-кызлар тәшкил итә. Ни өчен бу хакта Альберт үзе булай ди. Ни өчен икәнен әйтә алмыйм, моны хатын-кызларның үзләреннән сорарга кирәктер. Ләкин мин җырларымны хатын-кызларга багышларга тырышам. Чөнки хатын-кызлар игътибарны ярата ди Альберт. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Ятынеден Үзеләрдә ышкыннар калмаган Кайчандыр дүрләгән ушакның Ялкыны сүрелеп югалган Гомерләр бит синесез үтелгән Жайланаган бик күптән Инде мин йөрәгем түренәм Ятларны һич кертмәм, юк кертмәм Ялгышып адашкан җаннарны Yazmışlar bigizlep parlagan Ni ömür tüzülgen
Epilerin üzerge yolu koymam. Ömürler bitsin siz ötelge. Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden. İndi min yüreğim türinem. Yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Ömürler bitsin siz ötelge. Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden. İndi min yüreğim türinem. Yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. İndi min yüreğim türinem. Yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Yadlarını hiç kırtmam. Лайыклы хитта кунакта эстраданың җырлы моңлы гаиләсе Азат Абитов һәм Гөлсирин Абдуллинлар. Әйдәгез әле кул чабып каршы алабыз. Сәлам җихәлләрегез. Сәлам, әйбәт хәлләр. Аллага шөкер. Аллага. Бүген сезнең Тыңла җилне клипы турында сөйләшәбез. Иң беренче сорау бик матур шундый табигать күренешләре кайсы яклар бу? Бу лайыш яклары. Без моны төшердек 31 декабрь. Әйе. Менә серләр ачыла башлады. Яңа 31 көнне Әйе. Төшереп бетердек. 30-ы тыңлап идек, 31 төшереп Bütün бетердек. артистлар эшләр бетереп ял иткән мизгелдә сез клип төшереп йөргәнсез. Без анда инде самишә иттек әзрәк. Анда мин аңлавымча бик суык һава торышы булган бугаймы? Сез Әйе. икегез дә теге җиңелчә генә киенеп, Корада яуда, беләсең инде шундый матур иде погода, табигать. Һава торышы бик әйбәт иде. Кар да яуды, салкын да булды. Томан да булды. Әйе, томан да булды. Прям безгә кирәк шәй. Без инде клипне караганда, менә тамашачылар үзләре дә инаныр, бер атналар буе көткән кебек тоела шушы һава шартларын. Бердән бер кызыклы сорау. Азат Абитов көттем, шикерер микән, юк микән ул суга дип Гөлсирин. Ул суык су идеме, кайнар су идеме, нинди иде ул? Ул шундый җылы, шундый кайнар су иде. Беләсеңме, бер история әйтим әле. Без ул суны, ул нәрсә дип атала? Казан кебек инде. Әйе, чан. Әйе. Чан. Оказывается, аның башын өстен алып куярга кирәк икән, без алмаганбыз. Капкачан. Капкачан. Әйе. Ул кызган. Ул кайнаган да Әйе. кайнаган. Ха, безгә киргә кирәк, бит төшергә кирәк. Без 3 сәгать кira алмыйча су ташып йөрдек. Юк, аның кызын әйтергә без башлап мунча яктык, аның кырына мунча бар. Аннан соң мунчадан соң чанга керергә кирәк бит инде. Чанга керә алмый. Эссе суык суны ташыдык мунчадан, ишек ачык. Чан суында, мунчада суында, яңадан мунча яктыганнар. Шулай кызыклы мәшәкатьләр белән үткән әлеге. Үзегезгә күчкән вакытта клипның иң башында сез бер-берегезгә шундый матур җылы мөнәсәбәттә аралашасыз. Азат, Гөлсирин, тормышта да шулаймы? Гөл шалтыратып хәлне сорап торамы? Әйе. Дөресен әйтсәң дә ярый бүген. Юк, дөресен әйткәндә сирәк шалтыратам, чөнки без һәр вакыт бергә. Без бик күп вакыт бергә йөрибез. Шуңа күрә Азат гастрольгә, берәр җиргә чыгыш ясарга китә икән, ул көнне инде без иртәдән кичкә кадәр бер-беребез белән сөйләшәбез. Видеозвонктан хәзер кызыбыз бар бит. Хәлләрен белеп торасыз. Әтисен дә онытмасын, саңган күрсен дип шалтыраташабыз. Сез икегез дә карап торганда бик хыялый гаиләгә охшагансыз. Шуннан да үзегез клиптагы кебек хыялланарга яратасызмы? Мин әйе. Юк, мин эштән хыялланырга яратам мин, ләкин мин аны бик күрсәтмәскә тырышам, ир кеше булгач, инде барыбер төплерәк уйларга тырышам мин. Шуңа күрә Гөлсирин артык хыялланып киткәч, мин әзрәк инде тартып чыгам.
хыяллар белән бергә планнарыгыз да туры килгәлиме? Менә мәсәлән, Азат бер төрле уйлаган, Гөлсирин икенче төрле. Ну, күп вакытта без хыял ничек инде? Хыял минем бер төрле хыял, димме? Гөлсирин икенче төрле мөмкин булырга мөмкин, икенче хыял. Ләкин без аларны ничектер берләштерәбез дә, планга план иттереп ясыйбыз анардан. Планлаштырабыз. Аллага шөкер, бу көнгә кадәр әле хыялыбыз тормышка ашып бара. Әйтелер бит инде, күбрәк хыялланырга кирәк. Шыңга ашамы, юкмы? Хыялланыгыз да хыялланыгыз. Менә бит. Моны бу сүздән соң клипка күчәсе килә, ләкин тамашачы бу клипне караганда шулай сорау бирәсе килә. Менә сезне авыл җанлы балалар буларак беләбез, үзегез шәһәр фатиры сайлар идегезме? Әллә авыл өйме? Кичкенә генә авыл өен. Әйе. Клиптагы кебек. Әйе. Шәһәрдән читтә булмаган. Димәк, үзегез бәләкәй генә авыл йорты, ләкин шәһәрдән читтә булмаган турында хыялланасыз. Әйе. Кичкенә генә. Киләчәктә сезне кайларда күрергә була? Планнар? Безнең планнар зурдан инде. Менә быел эшләп карадык әзрәк концертларны. Бәләкәй бала булгач авырак кебек тоелды, ләкин без аны җиңеп чыктык та хәзер менә киләсе сезонга Алла бирсә төпләп эшләп команда җыеп гастрольләргә чыгарга җыйнабыз. Ул да сәхнәгә чыгам димәллә. Әлбәттә. Менә нинди серләрне ача безнең Мәйдан каналы. Бик зур рәхмәт килүегезгә безнең студиябызга. Һәм инде шушы урында сезнең Тыңла җилне дигән клипны да бергәләп карап үтик. Әйдәгез. Булсаң да сен меннән еракларда, җанда яши улы мәхәббәт. Көчләр биргән өчен яшәүләргә, җаным сиңа укыйм мең рәхмәт. Син яшәгән хыялдан күзем алмыйм, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җилне. Син яшәгән хыялдан күзем алмыйм, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җилне. Тоям синең җылы карашыңны, аерса да безне чакрымнар. Һәрбер сүзең назлап дәшүләрең, йөрәгемә җанга якыннар. Син яшәгән ялдан күзем алмыйм, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җилне. Матур исемеңне йөрәгемә, сырлап яздым булмас бетереп. Өзелеп сагынам янам утларыңда, күңелемдә сөйләмәңе. Син яшәгән хыялдан күзем алмыйм, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җилне. Син яшәгән ялдан күзем алмыйм, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җилне, кичләр җиткәч тыңла син җилне.
Лайыклы хитта ВК-га күзәтү сәхифәсе. Ягъни Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрләрендәге рәсми төркемендә язылган кызыклы фикерләргә күзәтү ясыйбыз. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларның «Бер кемем юк синең шикелле» җыры 200 меңнән артык карау җыйган. Бу видео Мәйдан каналының «Синең өчен» концертыннан алынды. Шәп җыр, шәп артистлар. Шуңа күрә фикерләр дә бик әйбәт. Мирзаяновларга соклану белдереп, уңышлар теләгәннәр, без дә шул ук фикердә. Илмира Нәгыймова «Сине генә уйладым» җырын кемгә багышлап яздырган икән? ВКонтактедагы Әлфинур Карамова исемле язылышыбыз иренә багышлы дип фаразлый. Ә Илнур Хайбуллин Илмирадан башка темага җырлар көтүен язган. Гел яраттым, уйладым, югалтым һәм башка төрләр. Башка җыр булмый микән? Дип сорый язылышыбыз. Илмираның репертуарындагы тормыш, дуслар, әниләр турындагы җырларын тыңлап карарга киңәш итәм. Дуслар, Мәйданның ВКонтакте рәсми төркеменә сез дә кушылыгыз. Теге яки бу җыр артист турында фикерләрегезне языгыз. Кем белә, бәлки нәкъ менә сез язган фикер Мәйдан каналының лайыклы хит тапшыруында яңгырар. Ә менә Дилә Нигъматуллина ураза вакытында үзе белән булган кызыклы вакыйганы сөйләде. Студент вакытта авылга кайткач, мөстәкыйль рәвештә ураза тотып карарга булдым. Сәхәр белән ифтар вакытын календардан карадым. Тик 2 атна буе сәхәргә дөрес тормаган булганмын. Уразам кабул булмады дип елыйсыларым килде дип сөйләде Дилә. Төшләремдә күрдем бүген сине, яраклардан карап тордың мине, кулларыма кагылдың да киттең, аңламадым тагын нидер әйттең, күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт, күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт. Болытларга ясыйм күзләреңне, язып куям шунда исемеңне, карашыңнан әллә нишләп китәм, өзелепләр килгәнеңне көтәм, күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт, күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт. Күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине ирәт. Хит парадыбызны дәвам итәбез. Айлин зур бер серен ачты. Баксаң, җырчы элек ашарга пешермәгән булган. Гадәттә өйдә ризыкны пешекчеләр әзерли иде.
Pişirге яратмадым һәм теләмәдем. Әмма соңгы вакытта аш суга кызыксыну уянды. Ураза тоткач, бигрәк тә үземә генә түгел, балаларга да бик тәмле ризыклар пешерәсе килә башлады, ди Айлин. Gözlerinden sinem, derin güllerine özüm, korkmuşa düştüm. Çünkü sinemin özüttem, köşe kullarım, ne karışlarım. Bu sındıralar, bana yaratıp, kara her vakit. Min sinem, sevgilim olurman, sen kötüm olan. Min sinem, gözlerim olurman, bu yalandırgan. Min sinem, bir günem olurman da, verermen al vakitke. Yaratıp, duymazlık din yarın bularman ömürge. Havalarda beznem, yazmışlar kuşulgan indi. Kirge yollar yok, berge bulur vakat jötte. Beznem erkende, hem bir nişekte. Hayıram olmaz, min bulurman dik, öresineke. Min sinem, sevgilim olurman, sen kötüm olan. Min sinem, dürzürüm olurman, bu yalandırgan. Min sinem, bir günem olurman da, verermen al vakitke. Yaratıp, duymazlık din yarın bularman ömürge. Sevgilim olurman, sen kötüm olan. Min sinem, dürzürüm olurman, hıyılandırgan. Min sinem, sevgilim olurman, sen kötüm olan. Min sinem, dürzürüm olurman, bu yalandırgan. Min sinem, bir günem olurman da, verermen al vakitke. Yaratıp, duymazlık din yarın bularman ömürge. Min sinem, sevgilim olurman, sen kötüm olan. Min sinem, dürzürüm olurman, bu yalandırgan. Min sinem, bir günem olurman da, verermen al vakitke. Yaratıp, duymazlık din yarın bularman ömürge. Лайыклы хитта кунакта яшь, дәртле, сәләтле кунагыбыз Мәйдан каналында инде елдагы шашы студияда сәламлибез сине Виктор Агапов үзе. Ой, сәмсез! Тамашачылар кул чабып каршы алалар. Виктор Агапов исемен ишетү белән бөтен тамашачының соравы Виталий Агаповның малайы мәлләсен дип. Әйе, мен Виталий Агаповның уртанчы малайы. Берни дә туганы түгелде, уныгы да түгел. Именно нәк уртанчы малайы мен. Сез гаиләдә яшәү димәк. Әйе, без 3 малай. Исемнәрен әйтин егетләр. Улы абыем Руслан, мин Виктор инде, и безнең Владислав Витальевич Агапов. Менә бит сәламнәрне юлап калабыз. Мин бу урында беләсеңме, синең бу хит-парадта катнаша торган Сарман алмагачлары җыры турында сорыйсым килә. Ул җырны без Виталий Агапов башкаруында ишеткән бар. Бу җырны син сорап алдыңмы? Әтиң үзе бирдеме? Мин дә үзем сорап алдым, әти дә тәкъдим бирде. Так что аның белән безнең әйберләр согласованный. Надеюсь, ул судка бар. Мы авторские правалар буенча килешеп эшләргә кирәк. Әйе. Музыкант кеше белән тору читенрәк тә, бигрәк тә иҗат юнәлешендә әтиң үзеңне еш тәнкыйтьлиме?
Yok, men bir hazır indi özümdə muzikant bizni әти Владик белән баян классына бирде. Шуңа күрә без инде бәләкәй чаклардан музыка белән, җырлар белән, баян белән, так что уже Әзерләнү мәктәбе үткән. Үткән иде. Менә шундый мощный мәктәпне без үттек әтине. Мәйдан каналына сер итеп кенә әйт әле. Әтиң белән җырлаганыңны безнең әле зур телеэкраннарда күргән юк. Бармы андый хыял? Андый хыял да бар, инде андый әз генә экспериментлар да булды уже, потому что әти әкренләп сүзләрен оныта башлый сәхнәдә. Шуңа күрә аны чыгарып, мин чыгып аны выручать итәм, аны белән җырлыйм бергә. Бәлки пока записларда улай бер юк. Алдан ук әйтеп үтәсем килә, Виктор татарчалда, русчалда бик әйбәт сөйләшә, русча сүз кыстырганда ул син бит инде шәһәр егете. Әйе, мин шәһәр егете, бәлки без һәр җәй каникулларда Сәвәлегә кайткан идек, хәзер кайтабыз гел. Безне әтигел эшләтә. Зәй якларына миңа калса эшләргә генә түгел, клип төшерергә дә кайтырга буладыр. Бик матур табигатьле яклар. Сарман алмагачларына клип төшерергә исәплисезме? Әгәр дә берәр матур бакчаны тапсак, әгәр дә берәр абзый безне аннан куып чыгармаса, обязательно төшерербез. Бу теге махсус алмагач бакчасы кирәк. Обязательно сарман алмагачлары бит инде. Димәк, ул сарманда булмаса, җәйдә булса, ну хотя бы алмагачлар булсын анда. Әгәр дә сезнең дә фикерләрегез бар икән, алмагачлык турында ВКонтактега безгә язырсыз, Мәйдан каналының рәсми төркеменә. Мин монда сорыйсым килә, әтиеңнең җырларыннан да калай, һәм әтиеңнең җырларын да исәпләп, аның яраткан җырларын үзеңә алырга исәбең бармы? Мин инде хәзер гел әтинең җырларын да алырга тырышам, чөнки аның җырлары күп, кешеләр ишетмәгән җырлары да бик күп. Шуңа күрә пока что мин гел әтинең җырларын алам. Хитларын инде Әнкәй гөлен, Сәвәләй, Святой әйберләрне тотынмыйм пока, но әкренләп ала башлыйм. Зур рәхмәт безнең студияга килүең өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Шулай тагы да килергә насыйп булсын. Инде миңа калса тамашачыларга үзең тәкъдир итәсең, Сарман алмагачларын бергә карап үтәбезме? Хәерле дуслар, сез өчен Виктор Агапов, Сарман алмагачлары. Байлар җитсә туганы якка, тарта сагыш тартамын. Ярсу язларын сагынып, сарманыма кайтамын. Аппак туй күлмәген кисә, сарман алмагачлары. Сөю җырын җырлап туймый, дәртле саны дугачлары. Сирдәшләрем шуңа күрә яратам. Аппак туй күлмәген кисә, сарман алмагачлары. Сөю җырын җырлап туймый, дәртле саны дугачлары. Аппак туй күлмәген кисә, сарман алмагачлары. Сөю җырын җырлап туймый, дәртле саны дугачлары. Майлар җитсә туганы якка, тарта сагыш тартамын. Сарманымда мин үземдә гөлләр булып атамын. Аппак туй күлмәген кисә, сарман алмагачлары. Сөю җырын җырлап туймый, дәртле саны дугачлары. Аппак туй күлмәген кисә, сарман алмагачлары.
12 апрельдә Айгөл Закирҗанова үзенең туган көнен билгеләп үткән. Быел гомер бәйрәмен гаиләм улым белән каршылап булмады. Туган якларга 1 майда гына кайтам. Улым миңа бүләк ясаган. Нинди бүләк икәнен әйтмәде. Дөресен генә әйткәндә, улым минем өчен үзе зур бүләк. Ди ул. Айгөлне узган туган көне белән Мәйдан каналы белән кушылып котлыйбыз һәм аңа ихластан бәхет шатлыклар теләп калып, аның җырына күчәбез. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозуды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннем, шит ят ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көнем сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Айгөл Бариева кызының туган көненә менә дигән бүләк ясаган. Айлинәне Калининградка сәяхәткә алып барган. Бу ирем Ленарның яраткан төбәге. Аның бала чага шунда узган. Кызым белән Светлогорск, Зеленоградск, Янтарный шәһәрләрен күрдек. Бик истәлекле сәяхәт булды ди Айгөл.
Күңелеңдәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кешең күз яшьләре тамган чакта качып алырлык булсын аның кайнар кочагыннан яшәр өчен көч тусын яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Şarapsızdan boş yiyeler Tamam ordım degende Tik bir sözü bilen kabar Kanat koysun iğnerge Күңлеңдәге авыр ташыны Ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кеше яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Дуслар, бүгінгі тапшыруыбыз тәмам. Исегізгә төшерәм. Яраткан җырыгыз өчен 55-33 кыска номерына SMS хәбәр юлларга кирәк. Тулырак мәгълүматлар Мәйдан ТВ сайтына кирип укыгыз. Җырның яраткан кеше бәхетле кеше. Һәрвакыт мәйдан белән булыгыз. Дигән теләктә мин Илмир Ямалов һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубулаша.